Söylep çıktık şimdi biz şundan beri bir 16-17 yıl uzun bara. Gülnaz Safarova bilen mende kichkinadan beri tanish, lekin kichkinadan beri Gülnaz meni bilan tanishtirib qo'ydi. Gülnaz bilan birinchi ko'rishib bo'ldi menim radioga chiqarishim 2019-yillar, yo'q 2018-yillar. Gülnaz'ı birinchi taqir ko'rdim, u internetda menim uchun nechikdir bir tagi yulduz samon edi, lekin Gülnaz bilan bugungi kunda uning hayoti g'izilimda tugul, lekin сөйләшкәч гади, mana sof tatar qizi. Gülnaz benim avuldaş. Әйме? Ләкин безнең аның белән төрле чир балалар булганлыктан авылда бергә уйнап үсмәдек. Ул безнең мин шушы авылда үстем. Барча районы Кышкар авылы. Гөлназның ул авылның әнисе. Минем әти ул авылдан, Гөлназның әнисе ул авылдан. Мин аны авылга кичкенә вакытта кайтканда күрә идем. Ул мине күргәндерме, күрмәгәндерме? Ләкин без аны хәтерлим, минем әти профессия буенча ул телевизорлар ясаучы иде ул вакытта. Ремонтлаучы дип әйтик. Гөлназ безгә төшеп, һәм бәләве әбине телевизорын карап йөрмәсен микән дип бер 10 яшьләрендә микән соң кергәнне хәтерлим. Аннан инде профессиональ мәйданнарны карый башласак, беренче тапкыр күрештем мин аннан 2010-елларда бер радиога, Татар радиосына килгәч. Gülnaz bilan булай күргәнем бар экраннарда, инде тавышлар, матур тавышларын ишеткән бар радиоларда. Булай күзгә күз карашып танышуым ул булды, ялгышмасам 2019-елда. 2012-елда мен безнең беренче солянка булды Галецкий Камал театрында. Һәм ул анда минем репетиция вакытында җырлаганны күрде. Концерт барышында мине мега звезда, мега йолдыз дип чакырды. Ул мега дигән сүзне бер артистка әйткән иде юллар. Менә шуннан без аңа белән танышып калдык. Һәм бүгенге көндә бик әйбәт аралашабыз. Ул минем 35 яшьлек юбилеемны алып барды. Минем юбилеемны күтәрде. Ул 35 яшьлек юбилей биттән кабатланмый, шуңа күрә минем анарга рәхмәтем чиксез. Бик рәхмәт. Беренчедән ул булган кеше, нык кеше, үз максатына ирешүчән кеше. Төрле плюс яклары бик күп. Аны санап торасыз. Ул дөресен әйтә, артыгын сөйләмәй. Юкны бушны сөйләп йөрми. Менә теге комплимент башка юк барга әйтеп, мәсәлән, булса төгәл генә әйтеп әйтә. Шулай ачык ул, һәрвакыт җиренә җиткереп эшли ул эшне. Вот. Шул сыйфатларын үзенең бик сәхнә кеше буларак, артист статусын төшерми. Gülnaz Safarova белән татар кызларының нинди сыйфатлары бар? Бу әлбәттә беренче чиратта шибәрлек, яхшы әни, тырышлык, бөтенләй бергә дә өлгер була торган сыйфатлар. Бөтен менә татар кызлары нинди идеаль татар кызлар бар? Бу Gülnaz Safarovага хас. Таләпчән, җитди, бурыч әйтсәм ярымсың инде. Ярый. Статный, аристократ. Үҗәт, тырыш, гадел. Шуңа өстәп ул искиткеч тактлы кеше. Ул белә, кем белән ничек аралашырга. Ул улы белән улыча аралаша. Балалар белән балаларча шул вакытта дәрәҗәсенә карап, гади авыл кешесе белән дә ачылып китеп аралашырга мөмкин. Президент белән дә иркенләп, матур итеп, дөрес тактын аралашырга мөмкин. Һәрбер айның Гөлназга мен уйлыйм, һәрбер айның бөтен матурлыклары Гөлназда бардыр дип үземчә. Әлбәттә карап сокланабыз. Тавышы үзенчәлекле, үзенчәлекле. Яхшы әни икәнен беләм, яхшы хатын икәнен беләм. Яхшы алып барышы, шуңа күрә монда бөтен ниндидер сыйфатлар җыелгандыр дип уйлыйм. Аларга барлык сыйфатлар да бар. Аларга бар нәрсә дә туры килә. Ул безнең татарыбызның алып барышының примадоннасы дип әйтәсе килә.